Инде бүгенге брифинг ул бик актуаль темага багышланган. Инде халык өчен, кеше өчен бүгенге көндә яшәеш өчен барлык шартлар да бар дип әйтергә кирәк. Һәм инде шушы фонда барыбер иң игътибар итәмесе мәсьәлә ул халыкның исәнлеге, кешенең исәнлеге һәм сәламәтлеге. Менә бүгенге темабызның багышланган инде Актаныш районында иминлекне тәэмин итү, криминоген хәл, экстремизм, терроризм хәрәкәтләрен булдырмауда алып барылган эшчәнлек, мошенниклар тарафыннан кылынган җинаятьләр, халыкның уяулыгын тәэмин итү, кышкы чорда юл иминлеген тәэмин итүдә алып барылган профилактик эшчәнлек. Әйтергә кирәк, узган елны да Шактый гына үзебезнең райондашларыбызны менә шушы юл хәрәкәтләрендә, башка төрле гадәттән тыш хәлләрдә югалтырга туры килде. Инде быелгысы елда бигрәк тә актуаль мәсьәлә шушы пандемия белән һәм инде менә шушы фонда дип әйтергә кирәк, барыбер үзебезнең райондашларның сәламәтлеген саклау зур бурыч булып тора. Һәм инде бүген катнашалар район башкарма комитеты җитәкчесе Илшат Илфат улы Габделхәев, үзем, Татарстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгының Актаныш районы буенча бүлеге җитәкчесенең җәмәгать тәртибен саклау буенча урынбасары, полиция подполковнигы Фәһим Зәкәрия улы Нуриев, Татарстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгының Актаныш районы буенча бүлеге штаб җитәкчесе Нурия Заршат кызы Сәлахова, ЮХИДИ бүлеге инспекторы Чулпан Ринат кызы Габидинова, Актаныш районы башлыгының коррупциягә каршы тору мәсьәләләре буенча ярдәмчесе Алсу Рәдис кызы Вәлиуллина, Саклык банкының Актаныш район үзәгендә урнашкан өстәмә офисы җитәкчесе Резеда Рәүхәт кызы Шәйгәрдәнова һәм инде журналистлар. Иң беренче сүзне бирәсе килә Фәхим Закария улына. Инде районда криминоген хәлнең торышы турында һәм инде үзебезнең район халкыбыз нәрсәләргә үзенең иминлеген саклаганда, үзенең материаль чыганакларын саклаганда нәрсәләргә игътибар итәргә тиеш, шушы сорауларга безнең Фәхим Закариевич җавап биреп китәр. Хәерле көн, райондашлар. 2020 елда Актаныш районында криминоген хәл тотрыклы хәлдә. Ел башыннан барлыгы безнең инде 208 җинаять теркәлгән. Бу былтырга караганда 13 процентка күбрәк. Шуның 32-се ачыкланган. Җинаятьләрнең инде үсүдә, үсүдә төп өлеш булып тора инде безнең бу урлаулар артуы һәм дә инде превентив, ягъни инде профилактик статьяларны ачыклау. Аеруча авыр һәм авыр тән җинаятьләрне булдырмау өчен, бу үтерү, сәламәтлеккә зыян салулар буенча инде участок вәкилләре административ участокларында учетта торучы гаиләләр, спиртлы эчемлекләр эчүче, эшсез һәм дә хөкем ителгән кешеләр белән профилактик эш алып баралар. Быелгы 9 ай эчендә 53 җинаять ачылган, бу өч җинаятькә күбрәк. Бу инде алып барылган эш безнең авыр җинаятьләрнең санын җидегә киметте, 35 тән 23 гә хәтле инде. Но шул вакытта урлашуларга килгәндә безнең ун җинаять артыграк, барлыгы 51 җинаять кузгатылды. Шуның яртысы ачыкланды инде. Урлашуларга килгәндә безнең бу урлашулар безнең бара карал, кара, караусыз торган милекне урлыйлар инде күбрәк. Бу безнең инде подъездлардан булды урлау очраклары, булды безнең урлау очраклары стройкалардан, стройматериаллар, шулай ук та инде магазиннардан. Нәрсә әйтеп киләсе килә инде, җинаятьләрне профилактик өстеннән инде, урлашу өстеннән инде төп роль уйлап тора инде безнең участок вәкилләренең профилактик эш һәм дә әйтеп китәсем килә, бөтен Актанышта инде бу төп, бөтен күп ярты йортларда безнең тора видеокамералар, сәүдә үзәкләрендә, сәүдә нокталарында тоже камералар тора. Бу камералар ярдәмендә профилактик эш алып барыла инде, кешеләр беләләр камералар бар икәнен, кемне дә булса ул туктатып кала урлашудан инде. Шулай ук инде менә безнең газ урлау очраклары ачыкланды, магазиннардан урлау очраклары ачыкланды. Бу видеосистема бик зур роль уйный инде. Шул вакытта участковыйларның бу профилактик эш алып баруы нәтиҗәсендә менә без әйтеп киттем инде, авыр җинаятьләрне без киметергә тырышабыз. Бу бөтенегез дә беләсез инде, авыр җинаятькә хәтле без бөтен авыр җинаятьнең алдыннан тора вак-төяк җинаятьләр, ул безнең сугу фактлары, кыйнау, җәберләү. Соңыннан инде вакытында без боларны кисәтмәсәк, болар безнең авыр җинаять белән бетә. Менә безнең бер авылда килгән кешеләр инде алар, күрше республика кешеләре яшиләр, ире хатынын җәберли. Килгән кешеләр авыл советына мөрәҗәгать итмиләр, участковыйга әйтмиләр. Йомгак булып чыга, хатын-кыз түзми, иренә суга. Хәзер менә хатын-кыз хөкем ителде, ул төрмәдә утыра инде. Иренә карата тоже эш кузгатылды. Хәзер иренә каршы эшне судка җибәрергә торабыз. Әгәр дә инде вакытында менә шулар хәбәр иткән булсалар, безгә билгеле булса, мондый ук җинаятьләрне без булдырмас идек. Участок вәкилләре инде инспектор ПДНнар бик нык элемтәдәшләр авыл советлары белән. Алар тоже менә шул җинаятьләрне, авыр җинаятьләрне булдырмауда бик заинтересованныйлар инде. Үзегез беләсез, безнең район тыныч, алай теге бер халкы төп татарлар тора инде, безнең килгән кешеләр әз. Но шуңа күрә менә шундый җинаятьләрне булдырмау өстендә эш алып барыла. Икенче яктан инде безнең әйтеп китәсем килә, менә шул үзебез ачыклаган җинаятьләр безнең инде икенче яктан шул ук гаиләдә булган җинаятьләр санын арттыра, эчкән хәлдә җинаятьләрнең санын арттыра. Һәм дә инде менә бу болар безнең как бы начар яктан күрсәтәсе килә инде. Но икенче яктан караганда без үзебез моны ачыклагач, вакытында аларга эш кузгалтып, судка җибәреп, аларны хөкемгә тартып, авыр җинаятьләрдән зур профилактик эш алып барабыз. Үзегез беләсез инде безнең менә бу Кукмарда булган хәлләрне, кабатлап тормыйм инде. Бу тыныч районда менә шундый хәл булу бөтен нигә безгә ни булды инде. Кисәтү. Районда әле тынычланырга ярамый. Безнең экстремизм, терроризм ул бетмәде, ул бар. Ул просто хәзер безнең аска төшеп тора. Любой вакыт чыгарга мөмкин. Шуңа күрә бу ни буенча Актаныш эчке эшләр бүлеге эшен оештырды. Һәр вакытта бөтен булган күзәтү астындагы объектлар, бүтән учетта торучылар бер кат тикшерелде. Участок вәкилләре, уголовный розыск сотрудниклары райондагы оператив хәлне тикшереп торалар. Бу инде безнең авыллардагы мәчетләрдәге йөрүче кешеләрне тикшерү, муллалар белән сөйләшүләр алып барыла. Һәм дә инде бөтен булган менә шул, әгәр дә инде чит кешеләр, таныш булмаган кешеләр мәчетләргә йөри икән, өйләрдә җыелып ята икән, инде бөтен информация тапшырыла һәм бу бер кат бөтен булган базада тикшерелә. Шулай ук безнең районга килгән чит ил гражданнары, барлыгы безнең 38 кеше килде. Үзегез беләсез инде, пандемия булгач, быел халык чит ил кешеләре килүе кимеде бермә-бер. Инде алар белән тоже шулай ук тикшерү эшләре алып барыла. Бөтен булган базадан тикшерәләр. Безнең шул тикшерү вакытында бер кешенең паспортындагы ялган печать ачыкланды. Эш кузгалтылды, судка җибәрелде. Килгән кешеләргә килгәндә инде безнең төп күп өлешен инде бу Үзбәк Республикасыннан алып тора, бу 47% инде. Калганнары инде безнең 2-3 кешедән генә тора. Тугыз ай эчендә миграция законы бозылган өчен 14 кешегә, 14 чит ил кешесенә һәм 8 Россия гражданына беркетмә төзелде. Тагын туктап китәсем килә инде, форсаттан файдаланып. Үзегез белгәнчә инде бу безнең эпидемик ситуация авыр. Моның буенча без эш алып барылабыз инде. Россия Федерациясенең төп санитар врачының 16 октябрендәге 35 карарының беренче пункты белән Россия Федерациясендә барлык кешеләргә дә халык күп җыелган җирдә, җәмәгать транспортында, таксида, парковкаларда гигиена маскаларын киеп йөрү мәҗбүри. Шуңа әйтеп, безнең шулай ук Татарстан Республикасының 973 дәүләт карары белән 208 карарга үзгәрешләр кертелде. Исегезгә әйтәсем килә, маскасы йөргән өчен җәмәгать урынында, магазинда, сәүдә үзәкләрендә, менә кайда ул мәҗбүри, безнең каралган кисәтүдән 1000 штрафка хәтле инде. Әгәр дә кеше кабат ясый икән инде, шундый ук административ җаваплылыкка тартылачак һәм аның штрафы 7500-нан 15 меңгә хәтле. Рейдлар булып тора, рейдлар булып тора. Рейдлардан башка менә эш алып барыла. Участок вәкилләре белән участок эшлиләр. Бөтен лич состав белән үткәрәбез мероприятиеләр. Халыкка инде тагын бер кат әйтәм, җәмәгать турында кая ул кушылган маскадан йөрүен. Болай килгәндә инде тагын йомгаклап әйтәсем килә, Актаныш районындагы криминоген ситуация ул тыныч, алай безнең бик зур теге резонанс җинаятьләр бу арада юк. Бөтен булган ниләргә вакытында реагир итәбез. Тәүлек буе эшлибез. И бөтен инде менә шул булган җинаятьләрне ачырга, төгәлрәк инде булдырмас өстеннән эшне алып барабыз.